Молла или авыл җирлегенә килдек һәм гадәттәгечә инде шушындый матур, тәмле күргәзмә белән каршы алалар бирегә килүчеләрне. Субханалла дип кенә әйтәсе килә һәм иң тәмле ризыкларның берсе, әлбәттә инде ул безнең сөттән әзерләнгән сөт ризыклары. Гөлфания апа, Фаттахова, исәннәрмесез, ничек хәлләрегез? Безнең зур Өтәк авылында яшәүче, иң күп сыер асраучыларның берсе. Сезнең хәзер күпме сыерыгыз бар, Гөлфания апа? 3 сыер. 3 сыер. Кимәде инде бераз? Кимәде. Ник кимәттегез? Сәбәбе бардыр? Сәбәбе бар. Кимәт. Азык кыйммәтләнде. Кимәт. Булай менә бу нәрсәләр ясыйсыз сөт ризыгыннан? Бөтен нәрсәне, сөт ризыклар койма, шикәр, катыклар. Барысы да ясыйсыз. Кефирләргә кадәр ясыйсыз. Шулаймы? Ничек урнаштырасыз, кая куясыз дигәндәй? Безнең үзебезнең сатып алучыларыбыз бар. Аннан соң бездә җыялар да артыгын сатып китә. Литры ничә сумнан җыялар хәзер? 25 сумнан. Молодцы, без сезгә карап сокланабыз. Әле ярый авылда сезнең кебек сыер асраучылар бар. Рәхмәт.